Бүгінгі күнде районда эпидемиологик обстановка коронавирус бойынша стабиль. Бізде бірнеше коронавирусный инфекция белән ауыртқан кешеләр пока табылмадылар. Бары тик ОРВИ, ОРЗ диагнозы қойылған шушындай ауыртулар, алар җитәрлек инде, но эпид порогтан артык түгел. Менә атына да регистрация салган шушы ОРВИ белән авыртучылар арасында. Бу инде артык зур күп сан түгел, но шул вакытта пневмония белән, инде үпкә ялкынсыну белән авыртучылар алар бар. Артык күп дип әйтмәс идем, но алар бар, бездә кирип торалар, дәваланып торалар. Дәвалау учреждениеләре штатный режимда эшлиләр. Әзерлек безнең шушы, әгәр дә коронавирус инфекциялары килеп чыккан очракка дип без инде әзерләнәбез. Безнең ресурслар тупланыла, кирәкле булган препаратлар тупланыла, җиһазлар тупланыла. Персонал, үзебезнең медицина персоналы әзерләнә шушы очракларда ничек итеп дөрес итеп эшләргә тиеш. Шушыларны өйрәтәбез, документация өйрәтәбез. Бүгенге көндә 19, менә алар инде 19га калдылар. 19 чит илдән кайткан кешеләр, алар өйдә самоизоляциядә утыралар. Без инде алар үстеннән күзәтү алып барабыз, медицина күзәтү алып барабыз. Көн сайын медицина хезмәткәрләре яда барып киләләр, или телефоннан хәлләрен сораштырып белешеп торалар. Алар безнең контрольдә. Инде 10нчы көннәрендә, кайткан 10нчы көннәрендә без алардан мазук алып, аларны Казанга җибәртереп, тикшерттереп, аларны тагын бер тапкыр тикшерәбез һәм 14 көннән соң аларны шушы учеттан төшерәбез инде. Бу эшләр безнең бара. Больницаның үзендә авыруларны кабул итү. Больницаның үзендә кабул итү буенча безнең карантин ук түгел, но шундый ограничительные меры күрелә, дезинфекцион режим көчәйтелде. Аннан соң авыртуларны янына килеп, алар янына килеп йөрүләр киметелделәр. Отделениеларга кеше кертелми. Айрым авырту, бик авыр хәлдәге кешеләр янына гына без инде айрым пропуск белән генә кешеләрне кертәбез. Плановый, менә бүгенге көннән без инде уйлыйбыз, планлы госпитализация, планлы рәвештә терапия бүлегенә ятучыларны туктатып торабыз дип, шушы авырту белән бәйле рәвештә инде. Бары тик ашыгыч ярдәм аркылы һәм неотложный хәлдәге булган кешеләрне генә салырга уйлыйбыз. Бәлки шушы атна эчендә тагын менә без көндезге стационарларны туктату турында карар кабул итәрбез. Ул турыда без инде пока сөйләшәбез, әле карар кабул ителмәгән. Анысы да мөмкин. Инфекция таралмасын өчен иң гади чара нишләргә? Инфекция таралмасын өчен мин инде халыктан сорар идем, менә безнең хөкүмәт тарафыннан, дәүләт җитәкчелеге тарафыннан алып бара торган бөтен булган шушы ограничительный мерларны сакларга инде барысы да үзебездән тора. Әгәр дә без шәхси гигиена таләпләреннән, элементар шәхси гигиена таләпләрен үтибез икән, шул ук инде барыгыз да белә торгандыр. Кулны жуу, сабынлап жуу, антисептиклар белән кулларны эшкәртү. Бу инде йөзләргә, күзләргә, борыннарга, слизь оболочкаларга менә кагылмау, чөнки контактны юл белән тоже күчәргә мөмкин коронавирус. Аннан соң инде менә шушы самоизоляция дигән. Өйдә утыру, кирәкмәгән контактларны булдырмау, чөнки бүгенге көндә вакциналар булмаган очракта иң эффектив юл шушы шәхси гигиена таләпләрен үтәү һәм контактларны минимизировать итү, то есть аларны минималь дәрәҗәдә калдыру. Йөрмәскә, чыкмаска, аралашмаска, кунакка бармаска, шашлыкка чыкмаска, өйдә утырып менә шушындый авыр вакытларны, пока инде без аны авыр вакытлар, шушы эпидемия чорын өйдә утырып үзенең семьяңда булып үткәрергә кирәк дип атыйм. Әгәр дә бөтен бездәге барыбыздан шушы таләпләрне үтибез икән, инде без бу афатны җиңеп чыгарбыз дип уйлыйм. Рәхмәт, Гази Мирдәүлетович.